31 мартта район башлыгы Разиев Кәримов җитәкчелегендәге комиссия хуҗалыкларның язгы эшләренә техник әзерлеген тикшерде, машина трактор паркы хезмәтне саклау һәм орлыклык материал торышын карады. Разиев Кәримов хуҗалыкларда булганда коронавирус белән бәйле киеренке хәлгә киңрәк тукталды. Кыр эшләренә әзерлекне карау барлык саклану чараларын кулланып башкарылды. Бүген язгы кыр эшләренә әзерлек темасы белән йөрибез үзебезнең хуҗалыкларда. Бүген 8 хуҗалыкны карыйбыз. Әйткәнебезчә 500-гә якын механизатор катнашачак безнең язгы кыр эшләрендә. Техникаларны узган атнада безнең технадзор тарафыннан техник осмотр карап чыкканнар иде. Атна эчендә инде булган замечанияларны бетереп, менә бүген инде 100% подготовка әзерлек сызыгына куеп күрсәттеләр. Biz indi uzgan yıllarda 85-87 min hektarda yazgı kır işleri işleyecek biz. Anın indi 40 minga yakını bir tüklü uzaklı kulturlar, 10 min hektarga yakın bizden indi çögündür karalgan. Bugün günde rayon mineral aşlama toplağı boyunca liderlik tuta. Tiz günlerde aprel ayı limiti boyunca tağın 2,5 min tonna aşlama koytartılacak. Bugün indi 85 kilogram tokluklu maddede aşlamalar toplağı. Bizning әзерләнгән дип әйтәсем килә. Ашлама әле апрель лимитын аласыбыз бар 2,5 тонна анап кайтсабыз. Шуңа да карамаса иде бу эшне туктатмыйбыз. Безнең әле тагы яфрак аша туклауда каралган бит 2-3 мәртәбә ансы инде игеннәрнең үсү чорында карап эшләрбез дип әйтәсем килә. Шулай итеп районда 1 гектарга 100-10 килограмм исәбеннән минерал ашлама тупланачак. Әлеге күрсәткеч республикада иң яхшы күрсәткеч. Зәй районы Агракыш төркеменең 3-тән 1 биләмәләрен тәшкил итә. Бу көнгә безнең Агракыш төркеме буенча 86 килограмм тәэсир микъдарында ашлама тупланган. Бу өлкәдә инде безнең апрель аенда барлык ашламалар да кайтып бетәчәк. Алар менә шулай һәр хозяйствога строго технологик таләпләр буенча өйлә һәм яхшы итеп сыйфатлы итеп кертелә. Район аграрийларын быел орлык фонды да куандыра. Бу көнгә тулысынча семена белән обеспечителгән. Бу семеналар элита репродукциясендә основном. Чөнки без һәрбер элита, һәрбер семенаны, һәрбер гибридны, һәрбер сортны үзебездә опытный участокларда игеп карыйбыз да, яхшы күрсәтсә сорт гибрид, шуны үзебездә размножа итеп производствога кертеп җибәрәбез. Барлык техникалар язгы кыр эшләренә чыгарга әзер. Механизаторлар алдында 14-15 көндә кыр эшләрен тәмамлау бурычы тора. Җегетләрнең, механизаторларның настройлары начар түгел, яхшы, күңелләре күтәренке. Шуңа да карамаса инде быел безнең бит менә шушындый полукарантинный, карантинный условияларда эшләргә туры киләчәк язгы кыр эшләрендә механизаторларга очрашу вакытында инде алар турында да искә төшердек. Шуңа күрә исәнлек саулык барыбызга да яхшы гына итеп, матур итеп үзебезнең язгы кыр эшләрен җиңеп чыгаргасын. Ел үзенчәлекле, бүгенге киеренке хәлдә игенчеләргә чәчүне вакытында һәм сыйфатлы уздыру, гомумән җитештерү циклын өзмәү шарт. Рәзимә Кашапова, Дин Сипатов, Татарстан хәбәрләре.